Жер üstünde duman көтерілмей, жылы жайның иркен сулышы, ирте тоңда әлі бір кім белмей, башланасын ватан сугышын. Баштан аяк коралланган орда басып кірді изге җиремә. Бомба яуды шәһәр авылларга, афат килде туган илемә. Күпме хатын ирен яу кырына, күпме ана улын озатты. Күпләр калды чит җир куйнында, әсирлектә чикте газапны. Мәңгелек ут яна, карыймында, күз алдына килә яу кыры. Әсир төшми янган үз танкында, мәңге үлмәс илем батыры. Еллар узган сайын сирәгәя, җиңеп кайткан батыр ул ирләр. Бик аз бүген җиңү парадында орден медаль таккан яугирләр. Газиз иле азатлыгы өчен бик күпләре үлеп калганнар. Искә алык сугыш корбаннарын, чәчәкләрне салып туганнар.